Поджарился, короче, на работе. Тәнендәге кызынган эзләрнең сәбәбе кайдадыр ял итүдән түгел. Хезмәттәшебез Дмитрий Аринин кичә сюжет әзерләгән вакытта ультрашәмәхә нурлардан пешә. Ул көндез Иннополиста робот-дезинфикатор турында материал төшерә. Төнлә күзләреннән яшь ага башлый. Слезы текут. Ну, сон крепкий, засну, как бы утром просыпаюсь. Робот казак карасаң, күзләр пешергә мөмкин дип кисәткәннәр иде. Күз яше ага да ага. Каты авыртмагач артык игътибар бирми ятып йокладым. Уянсам, һаман яшь ага. Күзгегә карыйм, күзләр кып-кызыл. Хезмәттәшебез кебек зыян күрүчеләр 7 кеше булып чыкты. Я проснулся от очень сильной такой режущей боли. Төнле кискен кебек итеп күзләрем авыртканнан уянып киттем. Башта аңламый торам, бер нәрсә эләктеме икән дим. Күзләрне ачарга тырышам, ачып булмый. Ашыгыч ярдәмгә шалтыраттым да офтальмология үзәгенә барырга киңәш иттеләр. Я не мог открыть глаза, то есть их щипало, но глаза вообще не открывались. Төнлә уянсам, күзләр әҗетә, ачып булмый. Иртән хастаханәгә бардык. Хәлне аңлагач, табиб әйе, сезнең кебекләр бүген күп килде диде. Аларның барысына да электрофтальмия дигән диагноз куела, ягъни күзләре ультрашәмәхә нурдан пешкән. Хезмәттәшебез Айзат Шәймәрдәнов роботтан ераграк булгангамы, аның алган зыяны кимрәк, күзләре кызарган. Үземне начар хис итә башламадым. Ни өчен? Чөнки мин әлеге роботны эшләтә башлауга читкә киттем. Һәм мен бөтенләй аның нурларына, аның ничек эшләгәненә карамадым. Әлеге роботның бурычы һаваны чистарту, ул кешеләр булган җирдә дә үзлектән хәрәкәт итеп йөри ала. В отсутствие людей, в то время, когда значит, на ночной режим... Төнге вакытта кешеләр булмаганда робот һаваны чистарта һәм вирусны үтерә. Ул 5 сагать эчендә 2000 квадрат метр мәйданны чистарта ала. Килеп чыккан хәл белән бәйле рәвештә Татарстан журналистлар берлеге чараны оештыручылардан тикшерү уздыруны таләп итә. Бу котышкыч хәл, чөнки күп кенә журналистлар, операторлар күзләренә травма алганнар. Бу көлке хәл түгел. Минем өчен бу бик аяныч вакыйга. Болай гына калдырмыйм. Мин бүген докладная записка яздым. Әлеге роботны ясаган оешма белән без әлеге элемтәгә чыга алмадык. Хәзер иң мөһиме хезмәттәшләребезнең исән-сау терелеп эшкә кайтуы. Рания Абдрахманова, Рамил Шәйдуллин, Рамил Галиуллин, Ринат Сафин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.